Barchagызга да имин, тыныч ял көннәре теләп, тапшыруны дәвам итәбез. Һәм экраннар алдына Шигоны бистәсендә гомер кичерүче мөхтәрәм милләттәшебез Сулейманова Фәриса Юнусовнаны чакырып алам. Бүген аңа 82 яшь тула. Шушы олы туган көне белән аны ихластан кызлары, кияүләре, Сызрань шәһәреннән Алиса, Хусаин, Никулинодан Нуриса, Илдар, Мәскәү шәһәреннән улы Илдус, килене Мәйсәрә, Диргаши бистәсеннән улы Сульман, килене Фәридә, Шигоны бистәсеннән улы Иршат, килене Сания, Ульяновск шәһәреннән Мәрьям, барча оныклары һәм оныкчалары котлыйлар. Әниебез менә инде 60 ел Шигоны бистәсендә гомер итә. Оның 58 елын тормыш иптәше Гаяз Вильданович белән матур мәхәббәттә, тулы гаиләдә үткәрде. Ләкин кызганычка каршы 19 ел инде ул бер ялгыз канат кага. Бергә гомер итү дәверендә без 6 бала тудык. Язмыш дигәннәре беребезне, Ракиб абыебызны арабыздан тартып алды. Хәзерге көндә әниебезнең 5 баласы, 9 оныгы һәм 8 оныкчасы бар. Барыбыз да бергә, тату булып, матур яшәп киләбез. Һәр бәйрәмне әниебез янына кайтып үткәрергә тырышабыз. Безне үстергәндә билгеле авырлыклар да күп булгандыр ул. Ләкин әтиебез белән әниебез бар көчләрен безне матур итеп тәрбияләр өчен бирделәр. Укытып, барыбызны да никахлар белән әйләнештереп, кияүгә дә биреп өлгерделәр. Руслар яши торган почмакта тусак та, әти-әни гомердә дә өйдә русча сөйләшергә кушмый иделәр. Кем икәнлегегезне онытмагыз, туган телегезне белегез дип гел татарча аралаштырдылар. Аның өчен аеруча рәхмәт аларга. Дин мәхәббәтен дә бездә үстерделәр. Аллага шөкер, гаиләбездә ир-атларыбыз мәчетләргә йөри, ә без исә намазларны калдырмаска тырышабыз. Әниебез үзе дә ул ишле гаиләдә 12 бала арасында туган. Өстәвенә ул игезәк сыңарының берсе. Хәзерге вакытта 12 баладан бу якты дөньяда бары бер үзе генә калды әнкәй. Икенче әниебез дип санаган игезәк сыңарын Фәридә апабызны югалтуда, аның эшендә, безнең эшендә бик агыр булды. Күп кайгылар күрде әнинең башы, ләкин ул һаман тынычлык саклап, көчле булырга тырышты. Кадерлебез, рәхмәт сиңа барысы өчен дә. Әгәр гомер барышында ялгыш кына үпкәләткән булсак, гафу ит. Йокысыз көннәрең, борчуда үткәргән төннәрең өчен башыбызны иеп, алдыңда рәхмәт әйтәбез. Син олы хәрефтән әнибезнең. Балаларың, оныкларың бүген әйтә, әнкәй, әбекәй, зур рәхмәт. Гомер буе безнең белән бергә яшәсәң иде сөеклебез, шат, рәхәт. Уйлама әле картайылды дип, өзмәле үзәгебезне. Безнең өчен син һаман яшь, син һаман шибәр әле. Бу дөньяга син тугансың, рәхәтен күреп яшә. Балаларың белән бергә яшә, әнкәй, йөзегәчә. Алларыңа килеп баш иябез, рәхмәтләрне сиңа әйтәбез. Дугаларың белән ярдәм итеп, сау сәламәт яшә әниебез. Хөрмәтле Фәриса Юнусовна, әни белән дөнья ямле, тормыш матур дип юкка гына әйтмиләрдер. Шуңа күрә дә бала оныкларыгыз янәшәләрендә сезне йомшак тавышлы, ягымлы елмаеп торган әниләрен, әбекәйләрен күргәч, күңелләрендә әйтеп бетергесез сөенеш тоялар. Ә бүген исә үзләренең шундый олы мәхәббәт тойгыларын алар хәзерге җыр белән дә тулыландыралар. Туган көнегез котлы булсын, бәхетле булыгыз. Иң матур җырларны сөйләп алып килдем. Эштә уңган шушы кулларыңны җылысында тыйдым
geçimde. Kullarına kilim secde kılar, rahmeten key barısı işimde. Ümidelim key kullarına, yaşırmışız zinkar uğruna. Senin kullar jiteklerimi meşakkatli durmuş yoluna. Ümidelim key kullarına, yaşırmışız zinkar uğruna. Senin kullar jiteklerimi meşakkatli durmuş yoluna. Durmuş dilimi gelsin yalnız kağı, alışıtkandır indi kulları. Kullarına yal verir diye üzüm şitte erkey kulları. Ümidelim erkey kullarına, yaşırmışız zinkar uğruna. Senin kullar jiteklerimine meşakkatli kalkos yoluna. Ümidelim key kullarına, yaşırmışız zinkar bir gözünde. Senin kullar jiteklerimine meşakkatli şıgındır yoluna. Bu yılda 4 yıllık yazgan idim. 30 yıl dayar kıdası soğuşu bulup şeker Gölye Hanım'a. Onu benim eneyim kula. Benim eneyimden siyah koynar seni. Bugün ol eneyim zalda otura. Eneyim basar. Rahmet sinir eneyim basar. Bu alkışlar sinir. Tıpkı bilmez ana kullarına, yazsınıydı kayıken bu yarga. Altın karı belen ul gelgen, senin isminle o yarga. Kuşamı gelenler geldi, kuşamı gelen. Yaşırmışız zinkar uğruna. Senin kullar jiteklerimine meşakkatli durmuş yoluna. Ümidelim key kullarına, yaşırmışız zinkar uğruna. Senin kullar jiteklerimine meşakkatli durmuş yoluna. Meşakkatli durmuş yoluna.